MTV. Сизгәнегез бармы? Суыткычтагы ризыкларны көндез түгел, ә төнлә ашасаң, алар күпкә тәмлерәк тоела. Ләкин суыткычта ризыклар барлыкка килсен өчен аларны барыбер көндез әзерләргә кирәк. Сәлам, дуслар! Татмуз ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде бүгенге кунакларыбызны каршы алыгыз. Татар эстрадасының яшь, популяр җырчысы, син дә әлбәттә аны безнең телеканал аша клипларын күреп, җырларын әлбәттә тыңлап, ишетеп беләсез. Рамил Айметдинов булса, Рамил, сәлам. Сәлам, сәлам алейкум. Ва алейкум ассалам. Телевизор караучылар, Анна. Менә Аннаны әйтеп куйдың инде. Мин әйтәсе идем аны. Эх, Рамил. Һәм инде Рамилнең көндәше татар эстрадасы өчен, дөресрәге татар эстрадасында җырлаучы җырчылар өчен бик күп җырлар мин әйтәм, хәтта хитлар авторы. Үзе юрист, үзе шагыйрә. Тагын нинди регалияләр бар? Тагын нинди регалияләрең бар? Шул, шул. Әлегә шулар җитеп керә, калганнарын тапшыру барышында ачыкларбыз инде. Анна Попова! Анна, сәлам. Сәлам. Так, я. Сине күрүебезгә шатбыз безнең аш бүлмәсендә. Рамил һәрхәлдә инде бер чалынганы бар иде безнең, анда яшь җырчылар белән бер төркемдә дип әйтик. Син әле беренче килүең. Әйе. Тәүге тапкыр. Тәүге тапкыр. Иң беренче әле сүз башлаганчы бүләкләргә күчик әле. Бүләктән башлыйбыз. Әйе. Мин Аннаның бүләген инде күреп торам. Син үзең бүләкләрне чыгара тор, әйе, хәзер. Әйе, ярар. Анна, әйдә синнән башлыйк. Бәлки, әйе, ишеткәнегез бардыр инде, бөтен эстрада шау гөрли. Инстаграм тулган инде. Инстаграм тулган. Әйе, барыгызны да мин чакырып калам. 2 февральдә Эрмитажда үтә торган кичәмдә, туган көнемдә, иҗат кичәмдә бөтенегезне чакырып калам. Сезгә менә чакыру билетлары. Без бөтенебез дә килербез гаиләбез белән. Татмус ТВ телеканалы коллективы белән алып килербез. Так, я Рамил, синең әле. Мин дә анда булам. Ә син дә монда буласың? Син киләсең? Кил. Син җырлыйсың? Мин җырлыйм, биим. Аерым-аерым сөйлибез, ул турыда сөйләшербез. Так. Ә мин озак уйламыйча, дөресен әйткәндә, иң минемчә туры килгән әйбер алып килдем. Алтын бриллиант. Алтын бриллиант түгел, якын киләчәктә, бәлкидер. Алтын кашык. Ул татлы әйбер. Ачып карагыз үзегез. Минемчә, ул Та башта мин үзем күрергә тиеш. Безнең каналыбызның кызлары күргәнче. Вау. Юк, бик тәмле әйбер түгел. Мин күрмәдем. Мин махсус сайладым шушы хәрефләр. Тәмле көрәш дигән шоколадлар. Һәм чәй белән рәхәтләнеп чәй эчәрсез. Бу инде чын Бельгия шоколады. Бельгиягә барып заказ биреп кайткан бит әле аны. Менә. Эй, Рамил, рәхмәт, яме. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Бәлкем бергәләп тапшырудан соң чәй эчәрбез. Бәлкем, так качырып куйыйк тизрәк кеше күргәнче. Бәр бүләкләрегезне алдык. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Тапшыруыбызның шарты буенча сез бирелгән менә бу ингредиентлардан һәрхәлдә бүген безнең өстәлнең түрендә балык. Менә бу Сөләйман балыгы дип әйтәбез, кемдер аны лосось ди инде. Шул балыктан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Аны кулланып бар әлбәттә яшелчәләр, монда чикләвек күрәбез, ананас хәтта бар һәм сыр, әчмәтән, яшел үләннәр. Менә шулардан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Без Рамилгә башта әйе фора бирик, ул әйтсен. Әгәр дә Рамил әйтә икән, балыкны мин менә шулай иттереп пешерәм дип, син менә шулай иттереп пешерә алмыйсың. Ә башка төрлерәк пешерә икән. Тиеш булачаксың. Дөресен әйткәндә, балык белән бик еш эшләмим, ләкин бүген шушы мөмкинлек миңа сез бирәсез. Рәхмәт сезгә. Балык белән еш эшләм, так балык безгә бүген эшләргә туры киләчәк синең белән. Әйе. Сез тәкъдим иткән ингредиентлар арасында мин киләсе ашамлыклар пешерергә дип карар иттем. Беренче ашамлык ул балыктан шашлык. О, шашлык яратам инде менә мин. Дә яратам. Нәрсә булса да. Башкаларга только духовкада пешерәсе. Бик яхшы булачак. Һәм икенче ашамлык ул балык белән салат Цезарь. Ой, Цезарь салаты. Цезарь белән балыкмы, балык белән Цезарьмы? Балык белән Цезарь. Балыклы Цезарь. Юк, балыклы Цезарь аермасы юк димме? Юк инде аермасы. Шул ук балык. Лосось, лосось белән Цезарь салаты. Менә шулай. Ярар, уңышлар сиңа. Рәхмәт. Уңышлар бу. Мин ышандыра хәтта. Пешерә белү. Пешерә беләсеңме гомумән? Пешерергә яратасыңмы? Пешерергә яратам. 5 яшьтән бирле. 5 яшь. Әйе, 5 яшьтән бирле әтием, әнием мине үзем генә калдырып китәләр иде. Так, без кайтканчы беренче, икенче, өченче ашлар пешереп куй дип. Юк, юк, мин үзем теге, ну, кызык иде пешереп караган. Үзем 5 яшьтә. Хәзер бик алай кызык түгел, но 5 яшьтә кызык иде. Ну, ашыйсы килә, ашыйсы килү теләге бетмәде ди. Әйе. Шул ук балыктан мин э, стейк ясыйм. Кыздырылган балык. Әйе. Ул бик тиз әзерләнә. Э, бик яхшы ул менә бүген безнең студиядә балык булу, чөнки менә безнең безнең әйе, безнең якларда балыклар әз ашала. Витаминга бай. Питрәчтәме инде ул? Юк инде. А, гомумән безнең регионда. Әйе, безнең регионда. Нишләп безнең елга бар бит. Нишләптер, нишләптер күбрәк ит ашыйлар, тавык ашыйлар, менә балык бик файдалы. Так. Шуннан стейк ясыйбыз. Ә инде икенчесе салат, теге җиңелчә генә кызлар өчен салат. Кызлар салаты. Әйе. Җәйге кызлар салаты. Җәйге кызлар салаты яисә. Кызлар салаты. Җәйге салат. Уңышлар, уңышлар теләп калам сезгә һәм инде сезнең э, теге яисә бу әйберләр кыздырып аласы булса, нәрсәдер э, кулланасыгыз булса, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар, бу таба һәм башка табалар һәм хәтта нәрсәдер пешереп аласыгыз булса, э, төрле кәчтүрләр дә сезгә ярдәмгә киләчәк. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Инде кибетләр дип сөйли башлаганбыз икән, Казанда бар аларның ике фирменный кибетләре. Э, берсе аның Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан булса, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм игътибар итегез, менә шундый Кукмара савыт-сабалар алганда фирменный логотип бар астында. Кукмара дип язылган. Димәк, бу чын таба. Шул Кукмарада әзерләнгән, ясалган дөресрәге таба. Ә инде бу табаларда әзерләве сездән дөресрәге. Вәт. Рәхмәт спонсорыбызга. Я, нәрсәдән башлыйбыз? Я, башла, башлагыз сез. Мин дә башлыйм. Син әлбәттә инде. Аны бит башта. Ярар, алайса әйдә башта көтеп торыйк. Анна пешерсен аннан соң. Син пешерсең. Пешереп торгач мин. Сезнең вакытыгыз бик күп түгел. Һәм беләсезме, сез әле бүген көрәшәсез. Кемдер бүген җиңеп, кемдер икенче урын алырга мөмкин, беләсезме бу турыда? Вау. Я, инде аны менә сөйләшә башлаганбыз икән синең иҗат кичәң турында. Беренче шуның турында сөйләшик алайса. 2 февраль дисең, туган көнең 31 гыйнвар. 31 декабрьдә туган. Декабрьдә. Әйе, әйе. Булып узган и туган көнең. Котлыйм алайса, җәме. Әйтергә микән, юк микән? 30 яшь. 18 яшь. 18. Әзерәк. Әзерәк 18. Юк, 18 яшь тулганга 12 ел булган дигән менә шундый. Математика көчле була. Әй, бик көчле миңа. Мин дә математик үзем дә шаккатам. Менә хәзер. Бу тукта әле син аны җыйрасың. Син ничәдәсең ана ярар хәзер? Менә мин бу балыкны кисәкләргә кисәм, и шул вакытта сез сиңа сөйләп китәм, яме? Ярар, әйе, син кисә. Әйе, шуны сөйли сөйли. Сөйли сөйли. Эшли эшли сөйлә яисә ничегрәк, я иҗат кичәне үткәрү кемнең идеясы сиңа, танышларың әйттеме, Элвин Грей әйттеме? Менә ул как раз ничектер туры килде, 2 февраль, ул 5 ел икән минем шигырьләр язу язырга башладым. Иҗатымнан 5 ел. Әйе. Ну, ләкин ул көн, ул көн алай билгеләнмәде. Менә бу шул 5 ел арасында 300 дән артык җыр язылган иде. 300 дә. Ал барсы җырланыламы? Алар барсы да Аллага шөкер сәхнәдә. Ничә клип бар менә синең җырларыңа? Клипларын санаган бармы? Клипларны санаган юк, клипларны. Аны сезнең хезмәткәрләр күбрәк беләдер инде ТНТ телеканалында. Менә шуңа инде 30 яшьтә туып китте. Һәм дуслар әйтәләр, менә туган көнеңне уздыр, иҗатташлар әйдә менә. Әйдә килеп җырлыйбыз. Юк, иҗатташ кичәсе, иҗат кичәсе ничә уздырмыйсың? Ә мин ничектер үзем бит инде юрист, ул өлкәдә ничектер читтәрәк торам. Мин гомумән эстрада минем өчен ул теге хобби гына, әйе, хобби гына. Кемнәр белми, мин әйтеп узам, үзенең белеме буенча да һәм төп эше буенча да Анна юрист булып эшли һәм төрле суд процессларында аңа катнашырга да туры килә. Судьялар белән, прокурорлар белән эш итәбез. Әйе, эш итәбез ди менә, күрдегезме? Мин синең белән дуслашам. Так что андый мондый кирәк булса. Рәхмәт реклама өчен. Сезне судта сезнең мәнфәгатьләрегезне яклар өчен шигырь сөйләп, мәсәлән, анда дип Аннага мөрәҗәгать итсәгез була. Кызык бит имес. Суд процесс астагфирулла, Аллаһ сакласын, сакласын. Менә шуннан инде шактый күп җырлар язылды шул арада. Җырчылар. Әйдә, менә иҗат кичәсе. Бөтен кеше уздыра, нишләп син уздырмыйсың? Син нәрсә? Бөтен кеше китап баса. Җирәнмә әллә дип. Син нишләп бастырмыйсың дип. Әйтәм, ну, ике эшне бер итеп, инде туган көнне дә иҗат кичәсен дә уздырырга булдык. Ләкин ул бүтәнчәрәк форматта була, бөтен ниләрен. Син сәхнәдә утырачаксыңмы соң теге өстәл куеп? Кәнәфи белән, әйе. Кәнәфи белән болай иттереп, яисә шундый бер ни. Чынлап та зур кәнәфи куеп. Коверлар. Коверлар, әйе, монда чәчәкләр үзең кабул итәм, теге бөтен кеше сиңа килә. Аны котлыйбыз инде сине, менә, менә сиңа чәчәк, менә сиңа шоколад, һәм менә сиңа җыр башкарабыз. Шуның өчен менә әзрәк бүтән форматта эшләргә булдык. Ул инде Эрмитажда узачак клубный концерт шикелле. Клубный концерт. Шул дискотека, ләкин шул ук җырчылар сәхнәдә булачак. 35 җырчы. 35 Нигә 30-ны гына калдырмадың инде аны? 30 булгач 30 җырчы. 30 яшькә 30 җырчы. Беләсеңме, Булат, ул 30 булырга тиеш иде. Хәзер менә 35-тән дә артып китте. Ә ник син мине чакырмадың? Ә мине нишләп чакырмадың? Минем дә җырлыйсы килә дип. Менә шулай 30-дан 40-ка җитә инде. Әйе. Ну, болай, анда сценарий булмыйдыр инде. Анда чыгалар, җырлар, котлыйлар, анда нинди сценарий инде? Юк, анда була интерактив, ягъни съемкалар була гримеркалардан. Аннары бөтен менә безнең теге русча әйтсә фишка ул, беләсеңме нәрсә? Бөтен җырчылар, анда катнашучы җырчылар, алар танцполда, өстәлләрдә утырачак. Рамил өчен бу. Әй, мин тыңлыйм. Син бер нәрсә дә белмим әле. Әйе, алар һәм инде тамашачылар белән түләргә тиеш булачаксыз әле сез син әле. Тамашачылар белән бергә минем бәйрәмне бергә менә бәйрәм итәргә тиешләр. Яхшы, ярар, Ходай уңышлар бирсен берүк. Матур гына узсын инде билетлар сатуда, дуслар. Килегез, күрегез. Сез дә, сез анда булырга тиеш. Шулаймы? Я. Так, синең уңышлар ничек монда, Рамил? Уңышлар. Уңышлар балык белән көрәшеп Эш бара, эш бара. Әйе, безгә бит балык ике ашамлыклар өчен кирәк булыр. Шуның өчен мин аны яртыга хәзер кистем. Монысы кирәк булыр салат өчен, монысы шашлык өчен. Һәм хәзер мин кисәм шашлык өчен кечкенә кисәкләргә. Ярар, ярар, ярар. Әйдә, чистартып торма син, сөякле булсын бераз, кылчыклы. Ярамыймы? Юк, аны ярамый әлбәттә. Ярамый? Тәмсез. Ярар. Ярар, сөйләп җибәр инде, менә син Аннаның концертында катнашам дим, менә син Аннаның нинди җырын башкарасың менә, нинди нинди җыр синең? О, нинди җырыңа текст язды дөресрәге? Кил яңа ел дигән җыр бар бит, яңа ел турында. Квартет. Ани Попова, Нанна Попова. Кил яңа. Кил яңа ел. Әйе. Яңа. Ай җаным дигән җыр бар. Әйе. Һәм әле яңгырамаган радиода җыр бар. Әле бусы чыгачак кына. Әле чыгачак алда. Курай. Курай күңелемдә. Ничек дип атала? Без әле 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 түгел. Әле исеме дә юк әле. Исеме дә юк әле. Бу эшлисез, эшлисез. Эшлибез, эшлибез, бик рәхәт. Мәш киләбез. Ә син беләсеңме соң Анна ничек шигырьләр яза? Белмим. Миңа һәрвакыт кызык иде ул. Менә кызык, менә мин әйтәм аны, ул аны язып карый да икән. Үзе җырлап карый икән аннан соң. Әгәр дә җиңел булса җырларга, истә кала торган булса, хит булачак ди икән. Һәм сер булмаса... Бөтен серләрне ачып бетердек. Күрдеңме? Беләбез. Ну, сер булмаса, якын киләчәктә, Алла бирсә, без Анна Попова белән бер нашит дин темасына кагылыш. Дин темасына, әйе, эшләшәбез. Эшләргә җыенасыз? Эшләргә җыенабыз, әйе. Җыр. Ну, җыр киң Җыр, нашит, Гомумән, яңа проект. Әле төгәл әйтә алмыйм. Яңа проект. Яңа проект. Монысы әлегә сер, яме? Монысы сез генә беләсез, безнең кадерле телевизион тамашачыларыбыз бу турыда. Ай, ярар. Анна, синең хәлләр ничек монда? Минем балык. Балык әзерме әллә инде? Юк, әзер түгел, киселеп бетте. Так. Стейклар. Без аны табада кыздырып алачакбыз бит. Әйе. Сиңа зур таба кирәк булачак, менә Зур шундый. таба, әйе. Кукмара табасы. Һәм Синең бармы өеңдә кукмара табасы? Әлбәттә, Булат. Башка җавап көтмәгән идем дә мин. Әлбәттә, әлбәттә. Кыздырабыз шул табаны, каты иттереп, кызу иттереп һәм әзрәк май. Я. Теге зәйтүн мае, я булмаса инде айбагыр мае. Әйе. Айба, а, айбагыр диләр сездә, әйме? Көнбагыш. Әйе, безнең якта айбагыр. Ярар, ярар, айбагыр дисәң дә безнең тамашачыларыбыз аңларлар дип уйлыйм сине. Я, юрист һәм шагыйрә. Син юристлыкта менә чынлап та шагыйрьлеккә кереп киттең. Бу синең ничә яшьтә гомумән ачылды? Мин бит беләм, син элек менә килде дә бер көнне син шигырьләр яза башладың түгел, ә русчадан татарчага тәрҗемә иткәнсең элек, элегрәк. Менә мәктәптә укыганда безнең татар теле дәресләрендә Э, русча әйтәләр бит инде лень двигатель прогресса дип. Менә безгә ниндидер тема бар иде, парлы сүзләр, кушма сүзләр. Безгә җөмләләр төзергә куштылар. Мин утырдым, утырдым, җөмләләр төземичә теге малайлар белән сөйләшеп, тегеләй болай. Аннары инде миңа инде вакыты җитте. Әйе, җавап. Мин тиз-тиз генә шул җөмләләр урынына шигырь яздым. Тукай турында парад дип аталды. Менә шул сүзләрне алып һәм мин үзем шаккаттым аны яз. 7 класс идеме ул? Парад дигән? Әйе, парад. Әйе, парад. Ә хәтерләмисеңме ул шигырьне? Юк, хәзер хәтерләмим. Минем укытучым татар теле укытучысы шундый шундый шатланды инде моңа. Аннары алып китте. Булды, олимпиадага укучы табылды. Әйе, әйе, аннары шундый конкурскларга алып киттеләр. Менә шул шигырь белән мин олимпиадада җиңдем. Аннары әле мине яшь Тукайчыларга чакырдылар. Һәм инде мин музейда Габдулла Тукайның туган көндә шул шигырьне басып укыдым. Менә. Рамил, балыклы кулың белән булса да. Балыклы кулың белән менә. Менә шулай. Аннары инде студент, студент вакытларда ничектер онытылып китте ул. Бу әйбер. Әйе. Чөнки син инде э, филология факультетын сайламыйча киткәнсең юристлыкка. Әйе. Башта медик булырга теләгән, хирург. Анда җибәрмәде, әти-әнием җибәрмәде. Балам! Нинди медик? Нинди медик? Каннан куркасың бит. Юк, курыкмыйм. Ничек инде? Безнең нәселдә булмаган нәрсә бит инде. Э, э. Кирәге юк. Әнә безнең анда танышыбыз бар, медик, кирәк булса ярдәм итәр. Әйе, менә шулайрак булды. Беренче булса, шуңа күрә бар юристка дигәннәр. Бар юристка. Ә юристлар бар идеме? Нәселдә. Алар да юк иде, менә ничектер укытучылар. Без ни бик гади гаиләдән. Әтием Питрәч районы Керәшен Сәрдәсе авылыннан. Әнием Казан кызы. Казан кызы, әнием укытучы. Әнисе филолог. Укытучы бул, юк, филолог түгел, математик. Математика, информатика укытучысы. Менә шулай ничектер юристлар да, гомумән, шагыйрьләр дә безнең гаиләдә юк иде. Ничектер кызык өчен генә аннары ниндидер корпоратив булдымы шунда инде ул. Әйе. Ниндидер җырны, оныттым инде җырны исемен. Урысчасын. Урысчасын татарчага тәрҗемә итеп, капустник шикелле әйбер иде инде ул. Булырга тиеш. Әйе, язып алдым менә аны. И аннары татар җыры 2012 барысы да. Мәктәптә укыган вакыттагы сүзләр уянып китеп, татар җыры вакытында. Татар җыры 2012 мине чакырдылар, мин дустым белән. Телевизион тамашачы буларак. Әйе, тамашачы буларак. А, дөресрәге тамашачы буларак кына. Әйе, шунда сәхнәдә Гөлназ Солтанова җырлыйдыр. Шуның композитор белән мине таныштырдылар. Ул минем дустымның Лилия Таһирова. Әйе, ул минем дустымның вокал укытучысы иде. Берничә дәресләр алган иде ул аннан. Менә шул зарланып китте. Менә менә җыр язырга шигырьләр юк. Шигырьләр күп, ә вот сүзләр юк. Бөтен шигырь сүзгә килешеп бетми диде. Менә шулай. Җыр тексты ул җыр тексты. Дип әйткән инде ул, мин монда әлбәттә бераз бәхәсләшер идем. Шигырь ул шигырь дигән. Шигырь ул шигырь диде дә һәм ә минем минем дустым, ә минем дустым менә бу Анна исемдә, ул яза шигырьләр диде. Минем менә Так, мин әле белмидер Менә әйе, менә шулай приблизительно шулай булды да инде. Ну теге артка чигенеп булмый бит инде, әйттем, әйттем. Ну мин әй телефон номерымны язып алды. Шалтыраталар дип мин уйламаган идем. Яздым, бирдем. Ә ничегрәк җәмәгать менә бу шигырьләрнең язылып китүен шуннан соң без сезнең белән берничә минуттан белербез. Белербез инде монда ничегрәк бөтен нәрсәнең кызганын, Әйе, бездә пешкәнен, синең монда барысы процесс яхшымы? бара. Барамы? Барысы да яхшы, Аллага шөкер. Менә без Мин сине хәзер- сөйләттермәгәндә синең процесс яхшырак бара. Ни Сиздеңме өчен? син? Ә, яхшырак? Сөйләгәндә акрынрак бара Әйе, процесс. сез бик күп сөйлисез дип күрәм мин. Ягъни, җәмәгать, Мин күрербез төшерәм. берничә минуттан нәрсә пешкәнен, нәрсә кызганын һәм инде Беренче шигыренә җырны кем башкарганын да белербез берничә минуттан. Ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Татмус ТВ каналында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Рамил Әймәтдинов һәм Анна Попова. Е. Рамил, синең инде шашлыгың әзер миңа калса, шулай бит? Әйе. Без аны бишкә сатабыз. Монда ә, әйтергә онытканмын. Реклама вакытында без җәмәгать менә Кукмара заводыннан менә шундый кечкенә генә кәстрүл. Зур кәстрүл алып монда дөге. Миңа зурысы. Әй, сиңа зурысы эләкте. Дөге пешерәбез. Гарнир өчен шулай бит? Әйе. Бу кечкенә кәстрүлдә Рамил салат өчен салат өчен балык пешереп алмакчы була. Әйе, әйе. Ә мин әйдә шашлыкларыңны төзеп бетер дә. Хәер, мин без кигертәбез шпажкаларга шушы кисәкләр шашлык өчен. Так. Монда май бар, аермасы юк нинди май. Әйе, бик күп булмады инде бу. Ну, миңа җитә, җәмәгать. Миңа җитә. Миңа, Безгә җитә, өчебезгә. Әйтергә оныттым, мин мариновать иттем шушы ни балыкны. Маринад өчен безгә кирәк булыр иде. Тотам? Әйе. Ул инде ни пешереп ни җиткәнчегә кадәр мин белмим күпме вакыт буенча аны пешерергә. Исе чыкканчы. Әйе. Көйгән исе чыкканчы. Мин карап тормыйм, мин карап. Карап торсаң, яме. Күз колак. Көйгән исе чыкса теге янган исе чыкса. Әйе. Сал, яме. Су бездә кайный. Шигырь турында без сөйләп кенә бетермәдек. Аннага татар җырында танышты да Лилия Таһирова белән. Һәм Лилия Таһирова бер көнне шалтыратып, бер көнне шалтыратты. Иртәгә җыр кирәк дип. Әйе, музыкаль десант булачак. А, юк, Изге Вәли, Изге Вәли булачак. Безгә бик срочно гына җыр кирәк иде. Көе бар, иртәгә яздырасы иде дидем. Менә. Мин шаккаттым, ләкин чигенү ул минем ул минем характерда түгел, холыкта түгел. Яздым инде шулай утырдым да яздым, шаккаттым, җырны ошаттылар, алдылар, яздырдылар. Менә сине табам дигән җыр Гөлназ Солтанованың иң беренче Иң беренче җыр Гөлназ Солтанова башкарган. Һәм шуннан алып бүгенге көнгә кадәр 300 ләп җыр. Әйе. Иң якыны күңелеңә менә. Иң якыны. Әйтә алмыйм, алар бөтесе дә бар. Аса кемдер үкәләрем, җырчылар карап торалар бит инде. Нишләп әле ул бу җырчыны атады, минекен атамады, дип, әйме. Менә беләсең, ие. Ярар, әйтеп тормыйбыз алайса. Әйтеп тормыйбыз. Сез әлбәттә инде ишетеп күреп беләсез, бик күп безнең популяр җырчыларыбыз Анна Попованың җырларын башкаралар. Я, монысы өчен сиңа аерым рәхмәт. Кыздыра башлыйсыңмы? Әйе, кыздыра башлыйм. Ә сөйләшеп эш бармы безнең монда? Рамил аны, һә! Ә мин бу вакытта балыкны ни, салдым суга. Салдым суга. Әйе, ул бик тиз пешә, чөнки монда бик кечкенә кисәкләр. Бу салат өчен. Кармак белән балык чыгарабыз аннан соң. Әйе, әйе. Безгә калды салат ясарга. Әлбәттә, шашлык пешә бит инде аны. Синең гарнир булмый инде бүген алай? Юк, гарнир булмый. Хәзер без өзгәлибез куллар белән шушы салат яфраклары. Гарнирга чирәм генә кимерәбез бүген ашарбыз. Син башта аша. Ә мин ясыйм салатны. Я, Рамил, син бит хәзер укыйсың безнең консерваториядә. Әйе. Өченче, дүртенче курс. Өченче курс. Өченче курс. Һәм Филүс Каһиров классында укый икән. Әйе, бик күпләр сорый. Я, Филүс ниндирәк укытучы ул? Гомумән, мин укытучы икәнен күптән түгел генә белдем. Яхшы укытучы. Аллага шөкер, бик күпләр ышанмыйча сорыйлар, ул укытамы, ул бит Укытамы соң ул? Укыта, яшь, яхшы укыта. Аның дәресләр белән, аның белән дәресләр үткәрергә бик кызык. Там распевкалардан башлыйсызмы дәресне? Распевкалардан башлыйбыз. Мәсәлән, нинди распевкадан, мәсәлән? Зо, зи, зо, зи, зо, зи, зо, зи, зо. Әйе, әйе, тагын берәр. Тагынмы? Әйе, әлбәттә. Ну. Татарча распевкалар бармы? Татарча распевкалар моң буенча, мелизматика буенча распевкалар бар бездә берничә. Анда, мәсәлән, ни, төрле җырлар без алыйбыз һәм Халык җырларын аласыз да, шуны җырлап карыйсыз. Бормаларын. Әйе, әйе, әйе. Бормалар өйрәтәме Филүс, яисә аны үзең тоемларга тиешсең, гомумән? Төрлечә. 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 Ниләр өйрәндең әле менә бу 3 елда, гомумән? 3 ел. Син операга чыгарга буламы инде, опера сәхнәсенә яисә? Яисә син гомумән күбрәк эстрада ягына монда, ниндирәк факультет ул синең? Мин дөресен әйткәндә үземне опера әсәрләрендә башкаручы дип күрмисең? Дип күрмим, әйе. Фигаро кебегрәк. Әйе, бу минеке түгел. Мин аңладым, укыганда, консерваториядә укыганда. Ләкин мин бик хөрмәт шушы жанрны. Опера минем өчен ул иң югары жанр, минемчә. Һәм җырчы бит ул универсаль булырга тиеш. Әлбәттә. Һәм сәхнәдә җырлаганда нәрсә син җырлыйсың, җырламыйсың, поп җырлары җырлаганда барыбер ул сиңа булыша. Шуның өчен мин бик рәхәтләнеп укыйм консерваториядә. Менә шулай. Һәм күптән түгел генә узган елда мин үземне театр әсәрләрендә тамашачыларга күрсәттем. Театрда? Театрда. Нинди театрда? Консерваториядә бездә студенческая студенческий постановка дип әйтим. Так. Нәрсә уйнадыгыз? Уйнадык. Аршин Малалан, юк, бик танылган спектакль, комедия Аршин Малалан, Үзәир Гаҗибәковның Азербайҗан авторы аның. Бик танылган, бик популяр комедия иде. Мин анда баш роль башкара идем, Султанбек. Әгәр кемдер белә, Султанбек Гайматдинов, шулай дип әйтергә кирәк менә моны. Салам алейкум дип әйттем мин анда сәхнәдә. Салам алейкум. Минем бер генә фраза бар, салам алейкум. Салам алейкум. Бик кызык иде. Бик кызык. Я, менә син күпчелек көй өчен текстлар иҗат итәсең, әйме? Син башта көйгә ничектер җайлырак дисең, сиңа көй бирәләр дә, композиторлар. Синең үзеңнең уйлавыңча, ул ничек булырга тиеш шуңа? Мин элек уйлый идем. Башта шигырь була, аннан соң көй дип. Ул элек шулай булгандыр да инде. Беләсеңме, Ләкин җайлырак тормыш бер урында тормый дисеңмени? Шагыйрьгә җиңел инде ул, язып куйдың да шигыреңне, оныттың. Так. Без җиңел юллар эзләмибез. Әйе, без коммунист балалары. Юк, коммунист оныклары. Оныклары, әйе, оныклары дигән. Менә шул әзер көйгә, әзер көйгә ул бит инде ниндидер бүтән стильдә. Ул инде аңа шигырь язганда аны җырлап язасың. Менә шул чагында теге кушымталарын җырлап-җырлап карыйсың. Шул Син чагында димәк хит кануннарына, каноннарына туры китерәсең инде. Димәк, шулайдыр инде. истә калырга да тиеш, Шулайдыр. сүзләр дә эзләргә Әйе. тиеш, шулай бит? Әйе, әйе. Чынлап та син хит булсын дип Тырышам. тырышасың, әйе. Максат шунда. Шундый. Ә үзеңне син шагыйрә дип саныйсыңмы менә? Шагыйрә мин. Юк, мин үземне теге Яисә җыр тексты. Җыр Алайса, текст- алайса бар бит теге менә кемнәрдер текстлар авторы дип кенә. Әйе, Теге әйтергә шагыйрә яраталар. ул, әйе. Чөнки бар җырчылар һәм бар җырлаучылар дип теге. Бар шагыйрьләр һәм җыр текстлары. Бу сине кимсетмиме бер дә теге әйтсәләр? Җыр текстлары язучы дип. Юк, мин бит теге филология белемем Белемең дә юк, әйе, инглиз мәктәбендә укыдым, шәһәр баласы мин. Менә, менә күрдегезме? Әллә ни теге миңа дәрәҗә. Ә бар бит теге шулай ук шигырьләр язучылар, алар белмим, куркалармы? Аларга нинди киңәш әйтер идең менә? Бу үзләрен Нәрсәдән талантлы дип куркалар? күрсәтүчеләр. Белмим менә, җырларны чыгарырга, яисә кайдыр тәкъдим итәргә куркалар, яисә белмим, аларга нинди киңәш бирер менә? Шулай синең кебек булырга теләүчеләр бардыр бит инде алар. Минем кебек булырга. Шигырь язучылар барыбер. Юк. Мәктәптә язучылар. Язасың икән, аны өстәлгә куярга кирәк түгел, өстәл астында. Аны күрсәтергә кирәк. Чөнки синең шикелле, синең шикелле фикер йөртүчеләр бу дөньяда булырга мөмкин. Һәм Әт. инде, һәм инде язылган, минемчә, ул һәрбер язылган шигырь ул Ходай Тәгаләдән, ул нәрсәгәдер бу дөньяга килгән бит. Димәк, аны кеше ишетергә тиеш. Минемчә, курыкмагыз, беркайчан да курыкмагыз, оялмагыз, оялмагыз. Әйе, теге кеше көләр дип уйламагыз. Әнә нәрсәсе көлке аның? Юк, буларга мөмкин теге кем әйтер, ой, минем текстым бигрәк, инде минем булып чыкмады инде анда шул ук Тукайлар кебек яисә башка бөек шагыйрьләр кебек. Шуның өчен без бит җыр тексты язабыз. Ул бит инде менә, менә көнчыгышларның көн, көнчыгыш Көнчыгыш, җырларын, көнбатыш. әйе, менә шул ук рус эстрадасының җырларын тыңласаң, анда нинди мәгънә? Анда мәгънә. Шуңа күрә бу җәмәгать шоу-бизнес. Бары тик. Исемдә балык куясың, Хәер, беттемени? без биибез. Биибез? Биибез. Әйдә биибез. Ә нишләп Әйдә. биемәскә? Я, ничегрәк биибез? Бизибез дип әйтәсең. Бизибез, бизибез, әлбәттә, аны без хәзер кигертек куллар белән салат яфраклары, 4 өлешкә кистек помидорыбызны. Менә шулай һәм без хәзер салабыз пешкән балыкны безнең салатыбызга. Ә син балыкны тозладыңмы? Юк. Тозлап алдың? Ясап бетергәч, без Тоз сибәсең. тозлыйбыз, әйе. Ярар. Инде менә шундый бер сорау. Кайдан илһам аласың, мәсәлән, җырларга, биергә, укырга, тормышта менә каян ямь табасың? Әйдә әле. Мин Яшьләрдән иҗади сорыйк әле. Әйе, мин иҗади кеше, шуның өчен иҗат миңа бөтен җирләрдән миңа килә. Мин бит җырлыйм гына, җырчы гына түгел. Интернеттан, мәсәлән. Мин бала чакта, дөресен әйткәндә, бик күпләр белмиләр, мин сәнгать мәктәбенә йөргән идем. Кит инде. Әйе, шуның өчен һәм мин төрле сурәтләр, Сурәтләрме, ясаган. рәсемнәрме? Рәсемнәр. Рәсемнәр. Рәсемнәр ясый беләсең. Рәсемнәр ясый беләм. Тырышам. Син портретистмы, пейзажистмы? Төрлечә, Маринистмы? пейзажист да, пейзажист та, портретист та, ну, тырышам мин ясарга. Ә нинди картиналарың бар синең? Менә әле бит нишләп син алайса безгә бүген менә шундый бер картинка алып килмәдең? Минем Тәмле өемдә көрәш. дә Бармы? диварымда эленеп тора бер портрет, бер пейзаж. Ну, мин төшермәдем сезгә. Ярар, ярар. Соңрак, Ышанам, соңрак, ышанам. Соңрак күрсәтермен. Ышанам, әле Әйе. соңгы килүең түгелдер безгә. Менә Килерсең шулай, бер. шуның өчен, мин һәрвакыт ничек мин башта дип Ә хәзер ясыйсыңмы? эзләнүдә, хәзер юк. Вакытым җитми. Хәзер мин эстрадада, консерваториядә, әйе, вакытым җитми. Кызганычка каршы. Ярар, пенсиягә чыккач ясарсың. Һәм мин чит телләр өйрәнәм менә шул. чит Нинди телләр беләсең? Француз телен белән иркен. Әйдә әле французча безгә берничә сүз. Берничә сүз. Le madame, le monsieur, permettez-moi de présenter pour vous les, mon, les, mes amis Anna Popova, Bulat Bayramov et Ramil Ainidinov. Nous avons le programme Тәмле Көрәш. Merci, merci. Ну, берничә комплимент әйтеп уз инде Анна Поповага, мәсәлән. Ул Анна Попова, nous avons très magnifique, très magnifique. Нигә сүгәсең син? Très magnifique le fond. Бик бик авыр телдән телгә. О, син әйдә. Мин ышанып калам инде бу теге мине мактап. Мактаган икән. Бездә бездә ышанабыз, дуслар. Әй, матур сүз әйткәндер дип. Мактадым, мактадым. Слушай, кара әле, мондый баданты бар икән белмәгән идек без. Ә син моны ничә яшьтән өйрәнәсең бу? Француз теле матур тел икән, әйме? Мәктәп елларыннан. Ә син моны берәр ничек кулланасыңмы соң менә хәзерге тормышыңда? Ничектер анда белмим, интернетта аралашасың. Юк, җырлар узган елда, узган елда мин Франциядә булган идем, булган идем, анда рәхәтләнеп французлар, французлар белән мин аралаштым. Аралаштың, сөйләштең. Аралаштым, бик кызык әйбер, анда Франциядә булганда мин барсы да аңлыйм, шуңа монысы кызык минем өчен. Менә сиңа вәт. Юк. Чит телләр мин бик яратам. Ә инглиз телен? Инглиз телен берничә So so 50-50. Әйе, әйе. Беләм. Ә ни телләр өйрәнәсең килә алайса, ярар, ярар. Миңа гомумән төрки телләр бик кызык. Якын, кызык һәм якын киләчәктә азербайҗан теле өйрәнәсем килә. Тел өйрәнү авырмы? Хыял юк, безнең өчен авыр түгел бит. Без бит безнең ара, безнең телләребездә охшашлык бар бит. Безгә күбрәк якын казак телен, мәсәлән, казак телендә мин җырлыйм. Менә шулай. Әйдә әле. Казак телендә. Хәзер. Кайчан Авыл минем кала, күше минем дала, Сине издедем мин, сине гана. Эй, авыл минем кала, галактикада ма, Теләгем издемей, табыларма. Син жоқсың, жоқсың, табылмадым сине. Син жоқсың, жоқсың, іздемейсің мені. Сен жоқсың, жоқсың, бар булсаң кайдасың, син кемсең, жүрсең кайда? Мин аңладым, 70%. Аңладың, Аңладым, 70%. аңладым. Мин галактикасын аңладым. Әйе, галактика дигән сүз бигрәк тә Галактикада- казакча булды, әйме менә. Казакларда да галактика дигән сүз бар икән. Бар икән Ә аларда. Син бит, Анна, тукта, телләр дигәннән, Анна, син мин беләм, Америкада булгансың. Әйе, ярты ел. Ярты ел яшәп кайткансың. Әйе, Нью-Йорк шәһәрендә яшәп кайттым. Инглиз ярты ел. телен чарладыңмы соң? Инглиз телен белгән телемне онытып кайттым, чөнки мин Ничек? Бруклин, Бруклинда тордым, анда гомумән русча гына сөйләшәләр иде. Уйлап карасаң була димме? Ун Мәскәүгә хәтлек 12 сәгать поезд белән бардым. Да. 10 сәгать очтым. Самолетта. Әйе. Инглиз телен инде шомартыр өчен дип. 4 4 сәгать аэропорттан Нью-Йоркка бардым. Анда теге Шатыртатып. русча сөйлә, юк теге, теге украинский акцент белән шундый одесский тәмне иттереп. Гарный. Әйе, Гала, Гала, что он от меня хочет, тот иностранец? Теге анда инглизчә сөйләшмиләр. Менә. Шаккаттым. Менә шулай, дуслар. Менә бар инде син шуннан соң. Я ничек анда Америкада? Бу ничәнче ел булды бу? О, 2008 ел иде ул. Ничек дип? 10 ел элек инде. Без булмаган җирдә яхшы инде ул, әйтәләр бит. Яшәр идең Америкада? Менә ул чорда каласы килгән иде, хәзер менә ничектер олыгая, олыгая төшкәч. Эй, олыгая дип, олыгайган берәү. Юк, 80 яшьтә керсең олыгайдым дип. Барып кайтырга, теге матурлыкларын карарга бик әйбәт, ләкин үз кая тудың, шунда яшәргә әйбәтрәк. Молодец. Әфәрин. Я, инде күреп торам. Сезнең Месье, Месье Рамиль, Месье, Месье Рамиль. Месье Рамиль, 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 Рамиль дигәч Рамиль исеме килеп чыга теге. Кайсы телдә сөйләшергә хәзер? Француз телендә. Синең монда икмәк. Әйе, икмәк, сухариклар салабыз. Монда дүрт өлешкә кискән помидор, балык пешкән. Брынза. Брынза соңрак ясап бетергәч, без аны салабыз. Менә аннан да монда инде балык әзер. Менә сиңа стейк. Шалт, бетте китте вәссәлам, әллә ни зур азап. Син беләсеңме, Булат, менә шигырь дә язгач, судларда да булгач, аеруча бик вакыт күп юк минем әзерләргә. Шуңа күрә син теге җиңел, тиз әзерләнә торган ризыкларга өстенлек бирәсең. Ләкин тәмле булырга тиеш. Һәм ул менә бүген пешкән ризык булырга тиеш. Кичә генә. Син теге җылытып ашау яклы түгел. Юк. Шуңа син өйдә Тиз пешерәсең, аз пешерәсең. Аз пешерәм. Шулаймы? Мин әнием әтием белән торам. Алар да кичәге ризыкны бик ашарга яратмыйлар. Менә бит Поповлар гаиләсендә ничек икән, ә? Без белмәгәнбез дә. Яхшы. Салатың әзерме? Салат юк әле. Нәрсәләр саласы калды безнең? Салат ул җиңелчә кызлар салаты. Менә 2 февральгә бик каты әзерләнәбез. Соңгы көннәрдә мин ябыгырга булдым. Әле монда салат кына турадым. Һәм монда петрушка белән укроп, сельдерей салабыз, әз генә рукола салабыз, сыр һәм менә бу Чикләвек буламыни? Әчтер, менә туклыклы өчен әзрәк аны изеп-изеп салабыз да. Һәм әзрәк зәйтүн мае. Шул, әйе. Я, җәмәгать, ни килеп чыкканын инде без берничә минуттан күрәбез, чөнки салатлар монда әзер диярлек. Бөтен нәрсә пешеп чыкты. Балыкны инде мин күрәм, пешкән. Бу ризыкларга дегустация ясаучы кеше инде аш бүлмәсендә, ягъни ул мин. Берничә минуттан очрашырбыз, ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Шулай итеп, дуслар, дегустация ясар вакыт килеп җитте. Рамил Аймадинов, Анна Попова нәрсә пешергәннәрен инде сез күрдегез. Ә ничек килеп чыкканын хәзер мин сезгә үзем әйтермен. Ягъни мин дегустатор. Кайсыгыз җиңәр, кайсыгыз җиңеләр икән бүген, ә? Ну, монда французча багысы да күренеп тора, әйме? Аны бу тамаша. Миннән башлыйбыз, Зихар, мин бит тыйнак кеше. Иң тыйнак җырчы Рамил Аймаддиновтан як. Нәрсәдән башлыйбыз? Юк, үзең ничек киңәш итәсең? Ну, инде шашлыктан башлыйбыз. Әйе. Мин тыйнак шул куллар белән ашарга кирәк аны. Шулай итеп башлармын. Әйе. Бисмилла әйтеп. Ярар. Зуррак кисәген алыйм әле. А! Ну что ж, так. Помидорны да үзең пешердеңме? Помидорны уже үзем пешердем. Помидоры пешкән. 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 Тәмле булган. Соус җитми. Соус җитми. Монда соус бар. Кая беләм дә соус менә. Моны башарга. Мин май салырга оныттым монда. Зәйтүн мае монда булырга тиеш иде. Ну ярар. Әз генә кырырак булган. Ничек? Башлы әйтәм, кырырак. Кырырак? Берәр соус булса, шуны. Эчмә тәмле, шуны укроплы берәр. Ә болай тәмле. Тәмле пешкән, миңа калса. Рус телендә әйткәндә, мясо, рыбу ничем не испортишь. Дөрес. Моны ничек ашыйбыз? Һәм балык белән цезарь салаты. Менә бит. Аны бутап җибәрергә кирәк башта. Әйдә бутамыйча гына менә. Юк, син ашамыйсың бит соусны. Соуснымы? Ничек ашамаска? Син мине белмисең әле. Мин ашыйм. Ә икмәге дә бар. Ничектер менә шулайрак аласы килә. Ярыймы? Һәм салат ал. Салат яфрагы да кирәкме? Әйе, тәмлерәк. Так. Син анда килеп карый аласың, әй. Ничектер шулай ашарга куша инде, Рамил. Һәр мин сиңа акча бирәм, Ә, акча бирәм. 1000 яме? Ничек ничек ашасын да әйтеп бирде бу, әйме? Французча. Мин үзем дә ашап карамадым. Эстет. Bon appétit. Bon appétit. Merci, merci, merci. De rien, je vous en prie. Тик сиңа. Молодец булган. Рәхмәт, рәхмәт. Ныграк болгатырга кирәк инде моны. Шулай бит? Әйе, әйе, бутап җибәрергә кирәк. Бутап җибәреп, болгатып. Әйбәт. Рәхмәт, рәхмәт. Гыйс туганнары да бигы була. Кара әле, мин карап тордым башта уйлап торам. Бик гади пешерә инде ул, менә бик гади кыздыра. Чөнки гадәттә шулай шулай иттерәләр, болай иттерәләр. Э, карап торам. Менә, менә шул соус җитмәде инде сиңа, Рамил. Менә бу соус белән ашасак, беләсең, ничек булачак. Эй. Әйе, соус. А монда соус та бар. Мин сине алырмын. Кара әле, ничек апельсинны кызып шундый матур итеп ясап куйгансың. Кайчан өлгердең әле син? Шул, сез сөйләшкән арада. Сез Реклама барышында мин күреп тә өлгермәгәнмен икән. Кызлар бит инде бәрібір баллыны яраталар. Ә тагын бер сорау бирсәм, ә нигә син интернетта Нута? Нута. Анюта. А, Анюта мени? Мин Нута дигәч аны. Зел глаз. Ага, зел глаз. Яшел күзләр, ягъни мәсәлән. Нута зел глаз. Әйе. Инстаграмда. Язылыгыз, лайклар куегыз. Без бар. Так. Менә инде кызлар баллыракны яраталар, чөнки шуның өчен апельсин кыздырдык. Әйе, менә балык аласың, апельсин аласың. Апельсин, апельсин ашарга менә? Обязательно. Ки. Мин мин уйлаган идем аны ни өчен дип ул теге матурлык өчен. Юк, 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 ул шундай шундай изюминка. Апельсининка өстәп җибәрәм. Изюминканы яратам. Әйе. Соус алсаң. Соус. Бу сметан, без майонез ашамыйбыз. Әйе, күрдеңме? Сметан. Укроп. Укроп. Ә шундыйрак соус турында әйтмәкче инде мин Рамилгә. Апайлар, так. Балыгы эләкми һаман. Яхшы пешкән бу. Яхшы пешкән. Соус, соус инде. Соус, соус. Һәм инде анда Перфекто. А, итальянча булдымы? Magnifique. Magnifique. Француз телендә. Magnifique. Ирләрне гарнирсыз калдырып булмый. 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 Безне гарнирсыз калдырырга ярамый. Ак, ак дөге диләр бездә. Мәсәлән, дөге. Дөге дә миңамы? Әйе, ансы да сиңа. Дөгесен дә кабып карыйк әле. Шуннан гына. Әйбәт һәм инде апельсинга да дегустациясе килә бит. Ничек ашыйлар? Апельсин, ул әйтәм ич, балыкка апельсиненка өстәр өчен генә теге менә әзрәк менә шундый. Тәм бирергә генә. Тәм бирергә генә шундый. Бар ул кызган апельсин. Һәм цитрусовыйлар, алар ашказан өчен. Бик файдалымы? Эшкәртер өчен, әйе, теге майлырак әйберне ашаганда эшкәртер өчен ул менә цитрусовый витамин С, ягъни мәсәлән, бик Син файдалы. дөрес туклану белән бик кызыксынасың, күреп торам мин. Менә Ә? соңгы 2 атнада концертка әзерләндем. Соңгы 2 атнада, 30 елның соңгы 2 атнасын мин сәламәт туклану Әйе, белән Әйе. шөгыльләнәм. Багышладым дип. Я. Һәм инде менә Салат. бу, әйе, салат ул. Бик гади, бик җиңел. Бик гади. Бар ул монда җәмәгать, сез уйламагыз. Ул греческий инде дип атала. Юк инде, ул Мин белми, аңламадым. Ул кызлар салаты дип атала. Яшелчә, яшелчә һәм әзрәк сыр һәм әзрәк астрахан чикләвеге. Кап, дегустация ясыйбыз. Димәк, әйдә әле дегустация ясап карыйк. Син моны болгаттыңмы? Юк, моны болгатасың. Ә болгатырга кирәкме соң? Әйе, әйе. Ә болгатырга кирәк. Ә, нинди? Ни монда май? Монда зәйтүн мае салырга кирәк. Менә шундый бик Булмаганда дөрес. инде көнбагыш мае. Безнеңчә. Дөрес тукланырга яратучылар өчен айба Сезгә ни янә? Айбагыр мае. Саткан үләннәр инде монда. Мин шул үләннәр дип уйлаган идем инде мин аны, шул үләннәр булыр дип. Ну, үлән. Менә диетада утырган кешегә туры килә. Ну, ирләр өчен түгел. Ничә бу вегетариан ирләр өчен? Ә нәрсә монда чикләвек тагын бар? Чикләвек һәм Чикләвек. сыр. Чикләвек. Һәм сыр. Әйе. Сырны ит дип ашасагыз әйбәт. Ну, бит инде балык булганда аны туклыклы салаты җиңел генә булырга тиеш. Дөрес. Дип уйлыйм инде. Логика бик көчле. Бик яхшы, бик тәмле булды. Бик зур рәхмәт. Я, дуслар, нәтиҗәне ясыйм инде мин. Нәтиҗәне ясап куям. Әгәр дә соң ризыкларга килсәк, теге плюслы, минуслы яклар, но минус ягын мин барыбер әйтә алам. Ул да булса, менә бу балык бераз корырак булып киткән. Әйе, әйе, әйе. Әллә без аны озаграк тотканбыз шунда. Әллә аңа аерым соус булса, менә шундыйрак шәп буласы булган. Һәм бу салатта инде бу салат аңлашыла. Җитешкән бар ягы да дөрес, төгәл. Соусы да бар, сыры да бар, нәкъ менә классика дип әйтәбез. Тәрилке дә бар. Әйе, хәтта тәлинкәсе дә бар. Бу якта килгәндә мин бу балыкны башта бик гади генә уйлаган, чынлап та бизәлеше дә бик матур булды, шул цитрустар белән кыздырып, бик матур ясап куйгансың, гарнирын да, соусы да бар, бишле. Бу салатка килгәндә, бераз гына инде барыбер ачырак, әйтик, бальзамический белән, уксус белән шунда бер инде ни җитми, җитми. Лимон. Яисә лимон. Менә лимон. Өлгермәдем. Лимон сыксак, менә шәп буласы булган. Шуңа күрә мин теге якта да, бу якта да бу минусларны исәпкә алып, гомумән плюсларны да исәпкә алып, сезнең арагызда инде мин җиңү куя алмыйм. Тигезлек билгесе. Сез икегез дә җиңдегез! Җиңдегез икегез дә. Һәм икегез дә алга таба шулай әле бергә иҗат итәчәксез. Алла бирсә. Алла бирсә. Әйе. Ә ул мине җиңсә, мин аңа бүтән җыр язмас идем. Но Менә шул шул, әйе. Син күрдеңме? Исән калдым. Мин сине ничек коткардым. Бak, миңа рәхмәт әйт. Булат ярый әле. Аннысыз Ошатмадың калдырмадың мине дип. Түрек йөрәк. Ярар. Ә җиңгән булса әле тагы менә син әйтмәдең дә. Акча биреп Булат җиңде әле аннан дип. Ул сиңа 5 шигырь язып бирер. Бүген үк. Анна, әлбәттә син җиңде, чөнки безгә әле алда эшләргә насыйп итсен. Инде безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Вау. Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп искиткеч яхшы табалар сезгә бүләккә. Истәлеккә генә түгел, эшләргә, хезмәт итәргә, җәме? Хезмәт итсен, пешерергә, кыздырырга. Шундый ук бүләк, Рамил, сиңа да бар. Вау, рәхмәт, рәхмәт. Җыр арасында, иҗат арасында кулинар осталыгын да чарла. Тагы да яхшырак, тәмлерәк рецептлар ясап кил. Дөресрәге, килгәч яса безгә. Амин. Шул ук теләкләр аның сиңа да. Рәхмәт. Я, бик зур рәхмәт. Менә безнең телевизион тамашачылар хәзер көтеп торалар. Нинди теләкләр әйтер икән безнең яраткан җырчыларыбыз, шагыйрьләребез, шагыйрәләребез. Я. Хөрмәтле телевизор караучылар, бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сезгә кызыктыр безнең белән булды дип уйлыйм мин. Яңа ел сезне, сезнең максатларыгызны якынайтсын, бөтен теләкләрегезне һәм хыялларыгызны чынга аштырсын һәм бәхетле булыгыз, әлбәттә, бәхет. Я, ну ты газ. Беренчедән бик зур рәхмәт чакыруыңа, Булат. Бик зур рәхмәт. Без әле беренче тапкыр, но соңгы тапкыр дип уйламыйм. Мин тагын киләм. Алла бирсә, Алла. Әле безнең балыклар күп, тотарбыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезне 2 февраль көтеп калам. Үземнең туган көнемдә килегез, күрегез. Бу эксклюзив кичә булачак. Мондыйны әле Казан күргәне юк. Шуңа күрә шәп булачак, без дә Алла бирсә киләбез. Әйе. Дуслар, очрашырбыз шунда. Инде атна саен без очрашып торырбыз сезнең белән Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруында. Тәмле яшик, тәмле ашыйк инде. Барыгызга да матур, тәмле тормышлар теләп калып, бүгенгә саубуллашабыз. Сау булыгыз! Рәхмәт, дуслар!